Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тавыш бирү системасын Цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кар-бураннар дулаганда, безнең тапшыруда яңгыраучы иң кайнар җырлар белән җылыныгыз. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар! Эфирда ТНВ каналының иң кайнар хит парады. Сезнең белән шимбә иртәсен бергә башларга чиксез шат мин, Айсылу Габдинова. Бүген декабрьнең беренче чыгарылышы, ә яңа ай ул яңа унлык дигән сүз. Кайнар хитның декабрь ае катнашучылары арасында татар эстрадасына тәүге адымнарын ясаучылар бар. Эльвира Фазлыева. Бу исемне кайдан ишеткәнем бар соң дисезме? ТНВ каналын караучылар яхшы белә, Вызов 112 тапшыруында тормышыбызның куркыныч яңалыклары, тамашачыларыбызга гыйбрәт булырлык хәлләр турында сөйләүче җитди Эльвира ул. Балачактан җырларга яратканга күрә, зур сәхнәгә чыгу теләге күптәннән булган. Һәм менә бит, хыяллар чынга аша. Бер күрүгә җыры сезнең күңелләргә дә хуш килер дип өметтә калабыз. Җырның коды 400. Әле генә кебек сине тәүге күреп, Фәрештә дип уйлап куйганым. Күпме гомер үткән, һаман якын итәм. Сагынудан бер дә туймадым. Гомергәдер инде сине генә сине бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел яннарыңда йөри адашым. Түзеп ала алмыйм, күргәннәрем саен Ашыгамын килеп дәшәргә. Хисләр куя ташып, йөрәк тибә ярсып. Бер җылы сүзеңне әйтсәң дә. Гомергәдер инде сине генә сине Бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел Яннарыңда йөри адашым. Әйтмәсең дә үзең хәлләреңне синең. Белеп торам әллә кайлардан. Кемнәр булыр икән, юк булмастыр бүтән. Минем кебек сине яраткан. Гомергәдер инде сине генә сине бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел яннарыңда йөри адашып. Гомергәдер инде сине генә сине бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел яннарыңда йөри адашып. Гомергәдер инде сине генә сине бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел яннарыңда йөри адашып. Безнең тапшыруны тәүге тапкыр караучыларыбыз өчен тавыш бирү тәртибен әйтеп китим. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю, өй телефоннарыннан шалтырату бушлай. Шулай ук атна дәвамында 5577 номерына смс тавышлар юллый аласыз. Без артистларыбыз тормышын социаль челтәрләрдән карап барырга яратабыз. Шул исәптән Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларны. Башкортстанда яшәп иҗат итүче гаилә һәр нәрсәне бергә эшли, кибеткә дә алар икәү йөри. Ләйлә хатын-кыз буларак һәр күргән әйберне ала икән. Ярый әле янында аек акыл белән эш итүче, ул нигә кирәк, бу нигә кирәк дигән сораулар бирергә Рөстәм бар. Аптырагач Ләйлә, бөтен ирләр дә шулаймы ул дип Инстаграм битендә язылучыларны сорау биргән. Бу сорауга һәр тамашачыбызга үз эченнән җавап бирү хокукын калдырыйк. Һәм гаилә дуэты башкаруында Кояшым син җырыннан тавышлар юллыйк. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар. Кояш бүген бигрәк иртә чыкты, күңел халәтемне иркәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда, назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә сөрелеп сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Ихлас сөю шушы буладыр ул, гомерлеккә сүнмәс, сүрелмәс. Икебезгә насыйп уртак серләре башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, нинди кояш синең күгеңдә? Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Сиңа атап бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Галиевлар дуэтын тыңлап уздык. Гадәттә безнең хит-парадта бик күп парлы җырчылар катнаша һәм минем уйлавымча, бу бик уңайлы. Һәрберсенең үз җанатары була һәм тавышлар ике тапкырга күбрәк килә. Концертларда да дуэт җырлаучыларны һәрвакыт җылы каршылыйлар. Шуңа күрә гаиләдә ике җырчы була алмый дигән әйтем бер дә дөрес түгел минемчә. Ләйлә һәм Рөстәм өчен тавышларыгызны көтеп калабыз. Каршы алыгыз премьера. Розалия Каюмова. Танышу сәхифәсе кысаларында Розалиянең биографиясен барладык. Җырчы кыз Мәскәүдә туып үскән һәм хәзер дә шунда яши. Аңа 24 яшь. Райкин исемендәге остаханәдә актерлык факультетын тәмамлаган, бала чагыннан вокал белән шөгыльләнә. Хәзерге вакытта Мәскәүдә Сатирикон театры труппасында эшли. Кияүдә түгел. Һәм бүген ул бездә Йөрәгеңдә бер урын бир җыры белән катнаша. Карап карыйк. Сине күреп исем китте, бөтен дөньям үзгәрде. Күңел инде кабул итмәс синнән башка бүтәнне. Йөрәгемдә бер урын бир, өзелмәсен үзәгем. Синең ялкыныңда янам, тынычланса йөрәгем. Йөрәгемдә бер урын бир, бер урын бир, буш булса. Ике язмыш бергә булсын, тәкъдир безгә кушканча. Гомереңнән бер урын бир, бер урын бир, бер гомер. Кочак җәеп каршы алып иркәм сөю таңнарын. Син табышмак, мин гашыйкмын, минем серем билгеле. Синнән эзләп җавап көтәм, бердәнберем кадерлем. Йөрәгемдә бер урын бир, мәңгелеккә үтенәм. Ике йөрәк бергә типсә, шул бит иң зур бәхетем. Йөрәгемдә бер урын бир, бер урын бир, буш булса. Ике язмыш бергә булсын, тәкъдир безгә кушканча. Гомереңнән бер урын бир, бер урын бир, бер гомер. Кочак җәеп каршы алып иркәм сөю таңнарын. Йөрәгемдә бер урын бир, бер урын бир, буш булса. Ике язмыш бергә булсын, тәкъдир безгә кушканча. Гомереңнән бер урын бир, бер урын бир, бер гомер. Кочак җәеп каршы алып иркәм сөю таңнарын. Менә тагын әкрен генә атлап килә яңа ел. Теләкләрем тормышыма ашсын иде дим быел. Кайгы-хәсрәтләр булмасын, булмасын авыртулар, тыныч яшәсәк иде дим. Булмасын югалтулар. Яңа елга да санаулы көннәр калып бара. Иң могҗизаларга бай, иң дулкынландыргыч, беркемне дә битараф калдырмый торган бәйрәм. Нәниләр могҗизага ышансалар, олылар киләсе елдан яңалыклар, яңа бәхет, яңа шатлыклар көтә. Һәрберебезнең дә өметләре аклансын иде. Нәкъ менә шундый теләкләр белән Кайнар хит тапшыруын дәвам итәбез. Декабрь аеның Кайнар хит исеменә дәгъва кылучы чираттагы җыр Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразовадан. Өзелде аралар җырын яшьләр бик яратып тыңлый. Гомумән, соңгы елларда Гүзәл Уразова яшьләр аудиториясенә бик күп җырлар бүләк итә. Әлбәттә, заманча аранжировкалы җыр ишеткәч, яшьләр дә татар сәнгатенә тартыла. Безнең концертларга кечкенә балалар да, яшьләр дә, олы яшьтәге әби-бабайлар да килә. Без һәрберсенә концертта уңайлы булсын дип тырышабыз. Менә хәзер Татнефть аренада узачак концертыбызга әзерлек эше белән йөрибез, ди Гүзәл Уразова. Аның җырын реклама чыгарылышыннан соң тыңлыйбыз. Безнең белән калыгыз. Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында. Девушка, давайте подвезу. Нет. Өзелде аралар дип җырлый Гүзәл Уразова, ләкин безнең аралар һич тә өзелмәсен, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыру буена һәм инде аннан атна буена сездән тавышлар агылып торсын иде. Дәвам итәбез. Инде әйтеп үткәнемчә, яңа елга бер айдан әзрәк вакыт калып бара. Яңа ел төнендә нәрсә эшләргә ярамый, шул турыда сөйләшеп алыйк. Димәк, иң элек талашырга ярамый. Киләсе елны талашып чыгачаксыз, ди. Табак савыт ватырга ярамый, шулай ук киләсе елда өйдә тавыш чыгарга мөмкин. Яңа ел табыныннан бар кеше дә бер юлы торып басып чыгып китергә тиеш түгел, киләсе ел акчасыз булачак. Кунаклар киләбез дисәләр, аларга юк дип әйтергә ярамый. Өегездән кунаклар белән бергә байлыкны да куасыз икән. Менә шулай. Нәтиҗә. Табак савыт ватмый гына, кем салат турый дип талашмый гына, килгән кунакларны кире бормый, табын артына утыртып сыйларга кирәк. Шушы кагыйдәләрне үтәсәгез, киләсе елыгыз вообще шәп була ди. Ә без җырлар турында сөйләшүне дәвам итик. Алия Карачуринаның Үкенмим үткәннәргә клибының идеясе беләсезме ничек туган? Алия Карачурина Ришат Төхвәтуллин иҗат төркемендә җырлый. Җәй айларында алар төркемнәрендәге скрипач егетнең туена Әзербайҗанга Баку шәһәренә барганнар. Туйга кунакка дип барган җирдән Алиягә клип төшерергә кирәк дигән фикергә киләләр. Һәм Баку шәһәренең иң матур урыннарын төшереп алалар. Үкенмим үткәннәргә җырның коды 402. Так, так, чыршыны каян алып була соң быел? Ага, таптым. Тиздән Казанда гөрләп чыршы базарлары эшли башлаячак. Өй түрендә торган бизәлгән чыршы бик матур күренеш. Ләкин аның өчен чыршыны барып алырга, урнаштырырга, аннары бизәргә кирәк. Кыскасы, эше күп. Ә менә безнең хит-парадта катнашучы җырчылар өчен тавыш бирү бик җиңел. Аның өчен бар тик телефонны кулга алырга һәм шалтыратырга кирәк. Телефон номерлары исегездәдер дип уйлыйм. Ә декабрь ае катнашучылары арасында тагын бер иҗади гаилә бар. Мин әйткәнчә, сез дә уйлый торыгыз әле. Нинди вариантлар килә? Аларның икесенең дә исемнәре А хәрефеннән башлана. Ире Әтнәдән, хатыны Балтачтан. Йә, кемнәр инде бу? Алсу һәм Азат Фазлыевлар диючеләргә әфәрин. Синең өчен сөюләрем дип җырлыйлар, шул исем белән концерт куялар. Гомумән, Фазлыевлар гаиләсе бик тырыш. Ноябрь аенда без Азатның социаль челтәрдәге язмаларына бәя биргән идек. Бу юлы Алсуга тукталыйк. Беләбез, ул гел тәмле ризыклар белән өйдәгеләрне сөендерә, рецептлар белән дә бүлешә. Алсуга ит булсын һәм иң мөһиме күп булсын. Әллә нинди рецептлар бирә. Гастрольләрдә дә ул иҗади төркемен ашата икән. Үзебез белән мультиварка йөртәбез, шунда бөтен төркемгә җитәрлек итеп ризык әзерлибез, дип бүлеште Алсу Фазлыева. Алсу, гел шул синең өчен, сезнең өчен дип яшисең инде. Җырлы дуэтка күп итеп тавыш юлыйбыз. Дип җырлый Фазлыевлар. Ә мин дә бит сезнең өчен тырышам, хөрмәтле тамашачылар. Әнә нинди прическалар ясап килдем. Матурмысың? Кәефләрегез шәп булсын, көннәрегез күтәренке кәефтән башланып китсен, яраткан караучыларыбыз. Сезне хөрмәт итеп, сезне яратып тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм инде әйткән үткәнемчә, бүген яңа унлык, яңа ай, шулай ук сездән тавышлар килеп тора. Әйдәгез әле аларның күләмен таблицага карап ачыклап үтик. Әлегә сезнең фаворитыгыз Эльвира Фазлыева, 215 тавыш. Шулай ук сезнең фаворитлар рәтендә Гүзәл Уразова һәм Фазлыевлар гаиләсе. Ләкин белеп булмый, Алия Карачурина да тапшыру ахырында беренче булырга мөмкин, чөнки барысы да тиз генә үзгәрергә мөмкин. Барысы да сезнең шалтыратулардан тора. Дәвам итәбез. Азалия Зиннәт фикеренчә, клип җырчының йөзе. Шуңа да клип төшерү мәсьәләсенә Азалия бик җентекләп карый. Геройларның да иң-иңнәрен сайлый. Хәтерләсәгез, соң инде клибында Татарстанның атказанган артистлары Илдар Хәйруллин һәм Люция Хәмитова уйнаган иде. Җаныкаем клибында танылган биюче Евгений Папунаишвили катнашкан иде. Азалиның чираттагы иҗат җимеше Бәхет тәме клибында бик күп чаралар алып баручысы Айрат Загрев уйнаган. Димәк, хәзер без Азали белән Айратның мәхәббәт тарихын карый алачакбыз. Бәхет тәме. Газиз парым, син янымда булсаң ярым. Җырлап узармын гомеремнең күперләрен. Канатлары бар иңнәремдә, бәхет көлә йөрәгемдә. Назларың коча күңелләрне. Канатлары бар иңнәремдә, бәхет көлә йөрәгемдә. Назларың коча күңелләрне. Рәхмәт, җаным, олы хисле мәхәббәтне. Тормыш бураннарыннан яклап саклаганга. Язлар куна күзләремә, кошлар сайрый сүзләремдә. Янәшәмнән син атлаганда. Язлар куна күзләремә, кошлар сайрый сүзләремдә. Янәшәмнән син атлаганда. Син булганда, син булганда, дөньям чәчәктә. Саф сөю озайда яшәр гомеремне. Аңлыйсыңмы, газиз ярым, мин яратам сине, җаным. Күңелдә татлы бәхет тәме. Аңлыйсыңмы, газиз ярым, мин яратам сине, җаным. Күңелдә татлы бәхет тәме. Ул көнгә озак калмады. Төгәл бер атнадан Болгар радиосы Милим премиясен бирү тантанасы узачак. Агымдагы атнада елның көтеп алынган чарасына багышлап матбугат конференциясе узды. Журналистларны кызыксындырган сорауларга Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов та җавап бирде. Җиденче тапкыр уздырылучы милли музыкаль премиядә Раяз Фасыйхов бишенче тапкыр катнаша. Хәтерләсәгез, узган ел Шомыртлар җыры Раязга уңыш китергән иде. Ә бу ел нинди җыр башкарасын ул әйтергә теләмәде. Сер булсын ди. Ә декабрь аеның кайнар хитында Раяз Фасыйхов Оныттың микән композициясе белән катнаша. Җыр сезгә ошаса, тавышларыгызны жәлләмәгез. Оныттың микән дип Раяз беләсезме кемгә мөрәҗәгать итә? Сезгә, кызлар! Раязны яратучыларга! Әллә инде сез яраткан башкаручыгыз өчен тавыш бирергә оныттыгызмы? Исегезгә төшерәм, тапшыру барышында шалтыратып, атна буена смс юллап Раяз Фасыйхов өчен тавышлар юллый аласыз. Минемчә, Болгар милли премиясен алырга Раяз менә дигән кандидат. Дәвам итәбез. Айлин җырчы гына түгел, беренче чиратта ул актриса. Шуңа күрә дә кумирың кем дип сорагач, ул җырчыларны түгел, ә актрисалар исемлеген атады. Шерон Стоун, Анджелина Джоли һәм башкалар. Айлинның үзен Мерлин Монро белән чагыштыралар икән. Мерлин кебек үк ул зәвыклы, нәзакәтле. Ә сез Айлинны кайсы эстрада җырчысына охшатасыз? Декабрь ае хит-парадында Айлин Җаныкаем җыры белән килеп керде. Кайвакыт җинаятьчеләр җаваплылыктан кача ала, әмма бу ул очрак түгел. Банкны басу буенча эш кузгатылган, шикләнүче җинаятьчеләр тоткарланган, тикшерү эше бара. Келт-келт сәгатьнең телләре Саный мизгелләрне Көннәрне, төннәрне берәмләп Вакыт җитми кала һәрчак Көткән чакта озак Туктап торган сыман Килеп җит Җанкаем Икәү син һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем Икәү син һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Гел дә синең белән генә Тәмам бөтенләйгә Ынтыласым килә бер генәм Эрет назлы куеныңда Кайнар кочагыңда Сөю чагында Иркәләп Җанкаем Икәү син һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем Икәү син һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине. Хөрмәтле тамашачылар, без турыдан-туры эфирда эшлибез, шуңа да сезнең тавышларыгыз гел алышынып тора. Әйдәгез әле соңгы җырга күчкәнче тагын бер кат таблицага күз салып, кемнең ничәнче урында булганын ачыклап үтик. Азалия Зиннәт булган хәзер сезнең лидерыгыз 302 тавыш. Шулай итеп, икенче урында хәзер Эльвира Фазлыева. Алар алар арасында көрәш бар дип уйлыйм һәм кем беренче булачагын без тапшыру азагында гына ачыкларбыз. Өченче урында әлегә Гүзәл Уразова. Ә менә Алмаз Юнусовка сезнең тавышларыгыз җитми. Шуңа күрә аның җанатарларына активлык теләп калам. Елның соңгы аена аяк бастык. Узып барган ел сезнең өчен ниндирәк булды икән, дуслар? Әлбәттә, бүгенгә елга нәтиҗәләр ясарга иртәрәк, ләкин ни дисәң дә 11 ай узып китте. Ә менә безнең кайнар хитта катнашучылар нәтиҗәләрне ай азагында ясаячак. Ә бу нәтиҗәләр сездән тора. Шуңа күрә тавыш бирегез. Менә әйткән идемме мин сезгә, ноябрьдә Кил инде җыры белән Юнусовлар җиңергә тели дип. Шулай булды бит. 9000 тавыш белән Айдар һәм Алмаз Юнусовлар кайнар хитның кайнар җырчылары булдылар. Ә бу ай дәвамында без Алмаз Юнусовның җырлавын ишетә алачакбыз. Әйе, игезәкләр һәрвакыт икәү җырламый икән. Алмазның аерым җырлавын сез хәзер ишетә аласыз. Мин яратам әле сине һаман. Мин яратам әле сине һаман Сине уйлыйм, сине юксынам Җырларымны сиңа багышлыйм мин Үткән вакытларны сагынам Мин яратам әле сине һаман Мин яратам әле сине һаман Хатларыңны укыйм шашынып Мин яратам әле сине һаман Мин туймадым сине яратып Мин яратам әле сине һаман Мин яратам әле сине һаман Мин яратам әле сине һаман Сине сөеп яшәп туймадым Минем бары тик сиңа карата Ышанычым гына калмады Ышанычым гына калмады Мин яратам әле сине һаман Сине уйлыйм, сине юксынам Җырларымны сиңа багышлыйм мин Үткән вакытларны сагынам Мин яратам әле сине һаман Мин яратам әле сине һаман Мин яратам сине һаман. Хөрмәтле җанатарларыбыз, декабрьнең яңа унлыгын тыңлап уздык һәм тавыш бирүне туктатабыз. Кем бүген җиңүче булды икән? Минем бик беләсем килә. Ләкин рекламаны карамыйча булмый. Беркая да китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан-туры эфирда кайнар хит дәвам итә. Җиңүченең кем булганын белергә телисезме? Мин дә бик дулкынланып көтәм. Әйдәгез таблицага карыйбыз һәм җиңүчене ачыклыйбыз. Азалия Зиннәт. Яхшы старт, котлыйбыз. Икенче атнада нәтиҗәләр нинди булыр, моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 51 77 номерына смс тавышлар да юллый аласыз. Сезгә онытылмаслык тылсымлы, матур кышлар теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын Цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит, кайнар хит.